Архив документларына һәм тарихи чыганакларга караганда, Татарстан Республикасының иң көньякын башында урнашкан хәзерге Чүпрәле районы 18-19 гасырларда 20 гасыр башына кадәр борынгы Сембер губернасына карый. Бар тик 1920 елның май айында Татарстан Автономияле Республикасы оешканнан соң ул Татарстан составына кертелә. Әлбәттә, 20 гасыр башында Чүпрәле якларының бүгенге Татарстан территориясенә кертелүе очраклы булмый, чөнки бирдә яшәүчеләрнең күпчелеген татарлар тәшкил итә. Ләкин шулай да бүгенге көндә Чүпрәле якларының авыл тарихлары Сембер губернасының хәзерге Ульяновск өлкәсенең дәүләт архивларында саклана. Аларның байтагын район музеена да шуннан алалар. Бүген биредә 70-80 елларда районда эшләгән җитәкчеләр очрашуы бара. Тумышы белән Ознахо якларыннан булган Сәгадәтулла Төхвәтуллин 1984-90 елларда КПССның Чүпрәле район комитетының беренче секретаре булып эшләй. Район тарихында ул коммунистик системада җитәкчелек иткән соңгы райком секретаре булып калачак. Бундагы халыкның бердән-бер кәсебе игенчелек, терлекчелек. Менә буларның төп кәсебе шушылай булган, шушылай булырга тиеш. Чүпрәленең 90 еллыгы уңайыннан район музеенда бик күп яңа экспонатлар булдырылган. Танылган шәхесләр турында кызыклы материаллар җыелган. Кайткан кунакларын да таныштыру максатыннан музейдагы байтак экспонатлар бүген вакытлыча район мәдәният йортына куелган. Олыгайган сайын авыл тарта бара икән. Авыл кадерләй бер, аның туфрагы кадерле, аның кешеләре кадерле. Аның үлгәннәрен дә искә алу бик әйбәт. Чыннан да бу якларда тырыш һәм булдыклы халык яши. Узган ел авыл хуҗалыгында иң уңышлы ел була. Чүпрәлеләр инде соңгы елларны бигрәк тә авыл хуҗалыгы продукция җитештерү буенча күп кенә зур уңышларга ирешәләр. Урта, кече бизнесны үстерүдә мин әйтермен күп кенә эшләр эшләнә. Безнең хуҗалык быел уртача 1 гектардан 51 центнерга якын бер төрле кузаклы культуралар җыеп алдык. Менә сату бәяләре быел гомердә булмаган әйбәт булды. Бүгенге юбилей төрле елларда районның дистәләгән авылларында туып үскән, танылган сәясәтчеләрне, язучыларны, сәнгать әһелләрен, галимнәрне бер мәйданга җыйды. Халкын яратам аны. Җирен яратам, суын яратам. Чүпрәле халкы ул үзенчәлекле халык, кыю халык, ишчән халык. Булган халык Чүпрәленең киләчәге зур. Районның Иске Дуан авылында туган халыкара танылган галим Роберт Ильязов хезмәт юлын колхозда ветеринар булып эшләүдән башлап китә. Бүген ул биология фәннәре докторы, профессор, Россиянең атказанган фән эшлеклесе. Ана телен аны беркем дә онытмый. Ана теле һәр вакытта минем янымда, йөрәгемдә калачак ул. Мин чуаш телен түгел, мин бик әйбәт беләм, казах телен дә беләм, белорус телен дә беләм, украин телләрен дә беләм. Минем галим булуы менә шул телләрне белеп, урыс телен, казах телен, белорус телен, украин телен, инглиш телен алып, шундый белем галим турында шулай булып чыкты да. Менә мондый танылган шәхесләр бай тарихлы авыллар турында материал туплап, бүгенге юбилейга дип район тарихында беренче тапкыр энциклопедияда дөнья күргән. 3200 барлыгы мәкалә, энциклопедик мәкалә энциклопедияда. Менә шуларның 2000-нән артыграгы алар менә без персоналар буенча, безнең шәхесләр буенча, безнең районда туып үскән, безнең районыбызның үсешенә үзләреннән зур лайыклы эшләрен керткән кешеләр хакында, һәм безнең районда туып үсеп, ил күләмендә, кайберләре дөнья күләмендә дә үзләрен таныткан кешеләребез, данлы якташларыбыз турында. Әмнә бу 30дан артык гармун баяннарны бәйрәмгә Түбән Шәке авылыннан Шамил Мөбинов алып килгән. Кемгә барам, гармун ята, тузанга буталган алып кайтам, ремонтлыйм, менә шуннан язылды гармун. Мәдәният йорты фаизындагы кызыклы күргәзмәләрне, район үзешчәннәре чыгышларын караганнан соң, бәйрәмчә бизәлгән тамаша залына узабыз. Район башлыгы Марат Гафаров бәйрәмне ачып җибәргәннән соң сәхнә түренә төрле елларда район белән җитәкчелек иткән кешеләрне чакырды. Алар кыска гына вакыт эчендә үзләре эшләгән чырлар хакында сөйләп узды. Соңыннан аларга район башлыгы 90 еллыкка дип эшләнгән юбилей медальләрен дә тапшырды. Медальләр дигәннән Чүпрәле ягы иң күп геройлар биргән сирәк районнарның берсе. Наш район – это родина 16 героев. Это 5 героев Советского Союза, 2 полных кавалера орденов славы. Это 8 героев социалистического труда и 1 из 3 героев России. Бу геройларның барс хакында да яңа гына чыккан энциклопедиядә язмалар урын алган. Бүген бәйрәмгә килгән һәр кунакка бу саллы китап бүләк итеп тә таратылды.
Татарстанның Чүпрәле районынан Рамис Сафин, Татарлар.